Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесында сезнең тәбрикләү хатларыннан төзелгән җырлы бүләк дип исемләнгән музыкаль тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Һәм мин студиябызга килеп ирешкән бердән-бер тәбрикләү хатын яңгыратам. Ылыяз авылында яшәүче әтиебез Сынгатов Илнур Галиәкбәр улын туган көне 55 яшьлек юбилее белән чын күңелдән котлыйбыз дип башлана әлеге тәбрикләү хаты. Кадерлебез, сиңа гомернең иң озынын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкларның иң олысын юллыйбыз. Якты алтаңнар, зәңгәр күкләр синең күңелеңне һәр чак яктыртсын, балкытып торсын. Таң җилләренең назлысы, җан тынычлыгы, чиксез бәхетләр, эшеңдә зурдан-зур уңышлар, яхшы күтәренке кәеф юлдаш булсын сиңа. Һәр вакытта да шулай шат, көләч йөзле, изге күңелле булып кал. Алга табада шатлыкта, куанышта, бәхеттә яшәргә язсын сиңа. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерледән кадерле син. Безне сөендереп, озын-озак яшә. Балаларыңның, оныкларыңның шатлыкларына сөенеп яшәргә язсын иде. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Алар иксез, чиксез. Синең кебек сабыр, михырбанлы, саф күңелле әтиләр бик сирәктер. Син безнең таяныч та, ышаныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да. Әни белән безне үстердегез, кеше иттегез. Барыбыз да мең рәхмәтләр укып, озын гомер телибез сезгә. Киләчәктә әни белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тыеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Әние без белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып, сөеп, аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшәдең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була белдең. Әти, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең, туган нигезгә кайтканда кычак җәеп каршы алуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Өебез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып, озак гомер итегез. Барысы өчен дә мең-мең рәхмәтләр сезгә. Әтиебез безнең кадерлебез. Без бәхетле җирдә син барга. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә, туган көнең белән котларга. Яшә әле бер дә бирешмичә, баш имичә кырыс җилләргә, яшә җирдә язгы гөлләр булып, терәк булып безнең иңнәргә. Гади, сабыр, улы җанлы да син, кылганнарың бары изгелек, кайгыларсыз үтсен һәр бер көнең, бәхетләрең булсын гомерлек. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек, сине ташламасын әти гомергә, йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Котлы булсын әти туган көнең. Без барыбыз шушы теләктә, бүгенгедәй шат елмайган йөзең, шатлык истей безнең йөрәккә. Сине яратып, хөрмәт итеп, әниебез Альбина, кызларың Алия, Диана, Иделия, кияүләрең Рашат, Рушан, оныгың Раян, туганнарың, кода-кодагыйларың диеп нокта куела әлеге тәбрикләү хатыбызга. Әлеге котлау сүзләренә Саба дулкыннары телерадио компаниясының иҗат төркеме дә кушыла. Юбилейгыз котлы һәм дә мөбарәк булсын. Язмышыбыз бүләге син әти.
Язмышыбыз бүләге зиннәти. Гомер үзәнендә синең эзләр дәшәбезне улы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге синнәти, гаиләбезнең йөрәге синнәти, барыбызның терәге синнәти, язмышыбыз бүләге синнәти. Өебезнең үзәге синнәти, гаиләбезнең йөрәге синнәти, барыбызның терәге синнәти, язмышыбыз бүләге синнәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синнәти, гаиләбезнең йөрәге синнәти, барыбызның терәге синнәти, язмышыбыз бүләге синнәти. Өебезнең үзәге синнәти, гаиләбезнең йөрәге синнәти, барыбызның терәге синнәти, язмышыбыз бүләге синнәти, барыбызның терәге синнәти, язмышыбыз бүләге синнәти. Хөрмәтле телевизор караучылар, шушы урыннарда Саба дулкыннары телевидениесенең бүгенге көнгә булган тапшырулары ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип без сезнең белән сау булашабыз һәм барыгызны да якынлашып килүче яңа ел бәйрәме белән тәбрик итәбез.